Bismillahirrahmanirrahim. Кеше гомере огач күләгәсендә ял итеп китүче юлчы вакыты кебек кенә дип әйтелә. Шуңа күрә безгә бу дөньядагы гомеркәйләрнең кадерен белү мөһим. Ураза айы безгә яшәү мәгънәсе турысында уйланырга, нәфселәребезне тыярга мөмкинчелек бирде. Туплаган белемебез, алган сабагыбыз белән иман юлында тагы да биегрәк күтәрелеп, киләсе ураза айын каршыларга язсын. Амин. Бетә дип Рамазан айын уфтанып куйдым әле. Күңелгә иртә таң сайын ыкшады сәхәр мәле. Бу гадәткә артабанда тугры булу бик кирәк. Турсам һәр чак иртә таңна эш эшләнә күбрәк. Рәхмәтлемен уразага, хөрмәт итәм динемне, рәхмәт диеп Аллаһыма каршы алам көнемне.